Сәләт хәрәкәте. Татарстан Республикасы балалары һәм яшьләрнең интеллектуаль иҗат потенциалын ачу һәм үстерү системасы. Хөкүмәтебез һәм шәхсән Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургали улы Миңнеханов ярдәме белән 2017 елда Сәләт хәрәкәте тарафыннан 50дән артык проект башкарылды. Татарстан, Башкортстан, Чувашия һәм Самара төбәкләрендә 23 сәламәтләндерү аланы эшләде. Төбәк-ара Болгар туган тел форумы, халыкара уку-укыту сәләт яшьләр форумы, Иске Казан җыены, Казан саммит кысаларында Ислам илләренең яшь эшмәкәрләр форумы уздырылды. Татарстан, Чувашия, Башкортстан республикаларында, Самара өлкәсендә 15 сәләт клубы үз эшчәнлеген алып бара. 2017 елда инде традициягә үрелгән сәләтне туплаучы, бер система итүче проектлар буларак мәшһүр академик Мәхмүтов исемендәге Фәнсар мәктәбе һәм Әйдаманнар мәктәбе уздырылды. Әйдаманнар мәктәбе сәләтнең җәйге проектлар өчен 300ләп әйдаман әзерләде. Сәләтнең меңләгән катнашучылар өчен биләрдә ел әйләнәсе эшләүче сәләтле балалар һәм яшьләрнең Фәнсар, фән һәм мәгариф үзәгендә һәр атна сайын сәләтнең төрле проектлары уздырылып килә. Яңа проектларның кайберләрен искә төшереп үтик. Сәләт биләр форумының информацион технологиялар сменасы. Канаданың Монреаль шәһәрендә уздырылган сәләт аланы. Сәләт клубының сәләтчеләр мәктәбе. Сәләт Википедия хәрәкәте. Талантлар университеты белән берлектә оештырылган Дөнья талантлары халыкара семинары. 2017 елда Сәләт 15 меңнән артык сәләтле баланы, яшьләрне һәм укытучыларны берләштерде. Шулай итеп, 2017 елның нәтиҗәләрен без бүген ясыйбыз. Сәләт мөмкинлекләр мөхите, акыл, рух, тел берлеге.